Исәнмесез. Дөнья студиясының қонағы бигрәк тә үзенчәлекле. Камиля Рәшит кызы Исмаилова. Ул Семей шәһәреннән килгән. Сез ничек таныштырга инде? Сез андагы балет мәктәбенең җитәкчесе, шулаймы? Шулай. Үзегез балеринамы? Я булдым. Казакъстанның үзегезнең өлкә татар җәмгыятенең дә рәисе. Татар үзәгенең, шулаймы? Шулай. Ул үзәк шәһәрнекеме, өлкәнекеме? Шығыс Қазақстан. Шығыс Қазақстан. Шығыс Қазақстан. Димәк, өлкә. Шул. Һәм анда Аккалфакның да җитәкчесе. Шул. Үзегез кайда туып үстегез? Мин Кемеровда үстем, анда тудым. Ничә яшькә кадәр үстегез инде? 9 яшькә. Кайда сез балетка кирип киттегез? Мин анда Новосибирскда укыдым. Шуннан кеттем Казахстанга, анда укыдым. Шулай дип сез балерина булдыгыз. Иә, шулай. Һәм менә бу хәзерге мәктәбегез күптәннән бирле эшлиме инде ул? Ул Семей дигән шәһәрдә балет мәктәбе. Шәрык Көнчыгыш Казакъстан балет мәктәбе дип атала инде. 25 ел. Менә сез үзегез яшь кенә, үзегез яшь бала чагаларыгыз бардыр инде? 2 улым бар. 2 улыгыз. Алар нинди һөнәрдән китте? Монда укыдылар, университет. Казанда. Университет культуры. Монда калдылар. Беләсем килә, нинди һөнәрне сайладылар? Хореография. Нигез нинди яктан иде? Казанда үсте, монда үсте. Филармонияда эшләде. Илһам Шакиров белән бергә. Биюче түгелме? Биюче. Исеме ничек аның? Зөбәрҗәт. Зөбәрҗәт биюче. Аның фамилиясы нинди? Мөхәммәтшина. Зөбәрҗәт Мөхәммәтшина дигән биючене белсәгез, кем Илһам Шакировның яшь чагында булган? Ул сезнең әниегез булган иде. Ул вакытта ул кияүгә дә чыкмаган иде. Ул кияүгә чыгып Кемеровга киткән, дөрес аңладыммы? Дөрес. Сез үскәннән соң, сез үсеп үскән вакытта, яшь чакта сез күчеп киткәнсез Семей Палант. Ул вакытта Семей Палант дип аталар. Танышып иттек инде. Мен сізді мерекеңізбен құттықтаймын. Балет менің өмірім. Благодарим вас за то, что мы можем жить в такой спокойной, процветающей стране. Күрәсезме? Биюче кызы, үзе биюче балет остасы, үзе Семей Палатта, Семейдәге хәзерге Көнчыгыш Казакъстан балет мәктәбенең җитәкчесе, үзе татар җәмгыятенең җитәкчесе, үзе Аккалфак җитәкчесе. Ничек ул кадәр эшләргә өлгерәсездер, нинди эшләр башкарыла? Инде сөйләгез үзегезнең Семейдәге балет һәм милли эшләргез турында. Шығыс Казахстан татар иҗтимагый үзәге булам мин. Анда күп эшлеймез, конкурслар, фестивальләр үткәзәбез. Анда музей да бар. Татар музееме? Татар музее. Мы проводим научные исследовательские работы. Именно вот по направлению истории культур татар Семипалатинского Прииртышья. Мы издаем литературу, книги. Татары в образовании, татары в медицине, татары в спорте. Күптәнме татарлар анда яши? Давно. То есть еще и до той революции жили, да. Демәк, Семей ул татар ягы казаклар белән бергә яшәгән. Һәм алар әле дә яши. Хәзер күпмерәк татар яши анда? 12 мең. 12 мең. Зур булмаган өлкә өчен ул ярыйсы гына сан инде. Әле без беләбез, кайбер өлкәләрдә 3 мең, 2 мең булса да күп дип әйтәбез. 12 мең татар яши. Менә шушы татарларның сәнгатькә, тарихка, милләткә мөнәсәбәте ничек? Сизеләме алар? Татарлыклар каламы? Алар югалмыймы татарлыклар? Юк, саклыймыз. Шулай бездә татар телене укучылар килә. Мы стараемся сохранить свой родной язык. К нам приходят учащиеся на воскресной школе каждую неделю. Пишем диктанты на татарском языке. А ваши сыновья, вот как они пошли по вашему пути? Балет, хореография для них вот такая. Вот я бы никогда не смог не так танцевать, или даже подниматься на веревке, или на турнике крутиться, тяжеловато это мне. А ваши сыновья, вот
Взрослые сыновья уже живущие в Казани. Взрослые. Исемлеринче Рашид бір семья Шалтырхан. Ильдар Рашид. Ильдар Рашид. Взрослые люди. Взрослые. Здесь теперь они учат наших Теперь детей здесь, балету. да, учат, у них есть своя студия, есть свой шоу-балет, где они везде принимают участие в Казани. Как во называется всех этот шоу-балет? Балет «Овация». Овация балет. Да. Алла берсе көрербіз әлі абатында. Бұл егітлер Қазақстаннан қайтып бізді үйретелер хореографияға біздің балаларымызны деп. Қазақстанда болған олай былайша қайтегенде оқиғалар. Міне нендей қонақлар келемі, нендей шаралар өтә, нендей есте қалған. Татарстан турында білесіз ме? Ирақ бит, Семей Ирақ, жақын түгел. Бит, анда Астанаға көпме барасы бар, Алматыға көпме барасы бар, Қазанға көпме барасы бар. Какие были интересные события, памятные события, связанные с Татарстаном у вас? Ну, для нас очень знаменательные даты – это Сабантуй, ежегодный проходит Сабантуй. В 2013 году у нас проходил республиканский Сабантуй, где сам первый президент Татарстана Ментимир Шарипович Шамеев самым важным гостем у нас. И, конечно же, здесь очень значим для нас. Ментимир Шарипович музыка? Конечно. Он встречался с нашей диаспорой, с татарской, посещал ряд таких вот значимых наших школ. И, конечно, он был и в балетной школе. А хазіргі президент Миниханов белән танышканыгыз туры килмәдеме танышырга? Лично принимала участие. Была вот делегация недавно. Приезжала сюда, в Татарстан, где на улице Назарбаева мы устанавливали тайказан. Бронзовый Казань, копия Бронзовый из копию Туркестана, из да, копия. Туркестана, символизирующие благополучие, достаток и гостеприимство. Вот как вы видите дальше? Вот у вас перспективы вашего балетного заведения, балетной школы и сотрудничества с Татарстаном? Вот. Развитие искусства, оно не нужно здесь языка. То есть творчество, оно всегда доступно для любого народа. На языке балета, На языке музыки. балета, танца, музыки. Мы сотрудничаем с Казанским хореографическим училищем, у нас есть связь. Также я хорошо работаю и с хореографическим училищем Астана оперы и балета, города Алматы. Как-то вот взаимообмен у нас есть. Обмен кем? Вы своих выпускников куда посылаете? Куда их берут, ваших девчонок, мальчиков? Мои ученики танцуют в Астана оперы и балета в Астане. Татар кызы, Казаннан кеткен кишинин кызы барган Семейга һәм ул бүтән Казакстан өчен балет осталарын тәрбияләп утырасыз, бит. Шулай. Мои выпускники учатся в различных высших учебных заведениях в Москве, в Санкт-Петербурге, поступают на бесплатное обучение, чем я горжусь. Недавно Уланова Жанель, моя ученица, они снимали фильм, казах-телефильм. Значит, презентация была в Астане, в Алмате, в России, на Украине прошла презентация. Нас всех поразил казахский танец. Это было, понимаете, очень тонко, красиво, поворот головы. Это был спектакль. То есть это такой уровень высочайший. Ну, я даже не знаю, с чем это только можно сравнить. Она ощущает воздух в этих кистях. Потом одна вот это. Я чувствовал, что эти руки, они наполнены воздухом. Это было здорово.
Аким Восточно-Казахстанской области, приехавший, Ахметов Даниил Кинжетаевич. да, Даниал Афанды, привез котел на открытие и привез вас Да. в официальной делегации. Там немного народу было. Значит, вы очень приметный человек в Восточно-Казахстанской области. Ну, приметный, неприметный, но я люблю свой народ и с любовью отношусь к своей работе. Ну, возможно, вот поэтому меня и взяли, включили в делегацию. Я задам глупый вопрос. Вот ваша мама из Казани. Да. Вы родились в Кемерово, ну, живете давно уже в семье, Казахстан любите. Да. Қайсысын көбірек яратасыз? Я не могу говорить определенно, кого я больше люблю, потому что везде частичка моей души осталась. Везде она есть. И в Татарстане, и в Казахстане, и в России. Мына шундай қызық кіші белән бүгін таныштық. Камилия Рәшид қызы Исмаилова Семей белән Казан арасында хәзер уллары янына килеп йөри һәм үзенең иҗтимагый эшләре буенча, Семей татарларының эшләре буенча Астана белән дә, Алмата белән дә, Казахстан белән дә йөрешеп тора. Сезнең балет кызларын Казанда да, сәхнәдә күрергә насип булсын. Насып болсын. Рахмат.